Эремшек. Балташ районы Куныр авылы. Менә кайдан алар? Каршы алабыз. Сәлам, егетләр, кызлар. Шәмсез. Бу уеннан нәрсә көтәсез? Халык әйтеме буенча бу уеннан уймак көтәбез. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Балтач районы главасы Нутфуллин Рамил Рашид улына һәм ООО Яктыел колхозы председателе Асхадуллин Зиннур Нурҗан улына зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Афәрин. Дөрес иттереп әйттең барысында. Әйдәгез, кыздырыгыз. Сәхнәгә. Эремшек, Балтач районы. Бу Балтач. Бу Балтач җирлеге. Бу Балтач җире. Ой, хәзер. Менә хәзер Балтач җире. Беләсегез килсә, Балтачта кешеләр яшиләр. Сезне Балтачны күргәнегез булса, димәк сез Балтачны күргәнсез. Күргәнегез булмаса, менә карагыз. Минем уйлавымча, Балташта иң шәп ресторан бар. Һәм анда минем иң яраткан ризыкны Как саталар. обычно. Говори. Вот это поворот! Нәрсә көләсез? Тәмле бит ул. Төшерелде. Алла ярдәме белән. Булырга теләмим кемгәдер нидер бурычлы. Кайда ұша бу болытлар, кайда бетә юллар, кайда әлегә бездән киткәч юрамдагы малайлар. Исәнмесез? Сәхнәдә Эремшек КВН командасы. Сәлам. Көттегезме безне? Әйттем мин сиңа иртәрәк чыгарга кирәк дип. Безгә ширек финалга барырга Балтач нәрсә бирде әле? Тагын нәрсәдер бар бугай. Һәм хәерле юл теләде. Ие. Дуслар, сизәсезме? Мин түгел ул. Мин вообще-то син турында түгел, көз турында әйткән идем. Шундый матур көздә кемдер һаваны бозган. Танышып китик. Бу Аяз. Аяз нык ялгыша торган кеше. Аяз, син матурмы? Әйе. Әйтәмиш. Бу Әдилә. Мин әпипә түгел, мин Әдилә. Бу Ринат. Ринат музыкаль мәктәпне бетерде. Хәзер сезгә җырлап та күрсәтәчәк. Мин музыкаль мәктәпне бетердем. Менә Аяз тугач, ан әтисенең башында ике генә уй була. Малайга Аяз дип кушаргамы? Әллә нормаль исем уйлап табыргамы? Күргәнегезчә ялгышу аларның канында. Аяз, әҗәткә акча биреп тора әле. Күпме кирәк? 1-2 мең. Нәрсәгә? 1-2 әйбер аласы бар иде. Кайчан кайтарасың? 1-2 елдан. Яра, уйлап карармын. Ярар, уйлап кара. 1-2 минут. Без миниатюра күрсәткәнче. 12-дән соң, 12-дән соң. дуслар, безнең авылда тагын яңалыклар бетте. Кичә бозауга комбикорм бирмәкче идем. Нигә бирмәдең? Ул әле тегесе өчен акчаны кайтармады. Япсыз. Бер көнне иге яшен сукты. Шуннан Ленарның җырлар белән китеп чыкмагач, таяк тотып өйләрне кыйный башлаган. Үзенең җырларын җырламый. Аллага шөкер.
Сыганакнаны әнинең машинасында йөргән идем. Ну, ничек? Авыл буйлап тегү машинасында йөрергә уңайсыз икән. Китаннан. 3нче көнне аңынны югалткансың дип ишеткән идем. Ие, таптым инде мен аны. Әтинең машинасында калган булган. Тагын нәрсә бар? Бүген микроволновкада аш җылыта башладым. Шуннан Тәлинкәдән тәмдерәк икән. Синдә нәрсә? кичә кухняда күп итеп пипи волшыгы чәчелде. Һәм Чәчүләр тамам, бүген кухняда сабан туй. Киттек. кайда? Сабан туйга. Иде. Гафу итегез. Әби, мин сөйләшә алмыйм. Әбей, мин сөйләшә алмыйм. Әбей, мин сөйләшә алмыйм. Әбей, мин сөйләшә алмыйм. Әби, мин сөйләшә алмыйм дидем. Ярат. Ник бу вакыт içinde сөйләшә алайын ич? Ниме? Әби, ни кирәк иде? Ярар Айсам. Нәрсә булды? Хәзер әби сөйләшә алмый. Сәхнәдә эремчек КВН командасы иде. Рәхмәт, әйтмәсәгез дә була. Нурминский, музыканы куй әле. Альберт Син, музыканы куй әле. Альберт Нурминский, музыканы куй инде. Сөйләсеннәр урамнарда теге район Балташ районы Эремшек КВН командасы. Жюри әгъзалары, әйдәгез. Нинди смайликлар куясыз. Әлбәттә, ойвас, интрига тота, елмаям. Ленария, әйдә синнән сорыйк. Менә нинди хисләрең? Сөйләп җибәр әле. Мен инде бүген өзіме шундый біраз роль алдым. Хороший полицейский деп аталама инде. Бүтінісіне де елмаям. Мен бірінші тапқыр жюри вазифасында өзім шақырдығыз инде сыным әйем шынапта. Сіз мені сынайсыз, мен сізні сынайым. Һәм оңышлар телесім келе барығызға да. Татар юморы белән татар телен үстерик. Рәхмәт, бик зур Балташ командасы Эремчек